Сіз инде 17 яшьтә үк кирләр юу, шундый катлаулы эшләр сезнең җилкәгезгә төшкән. Шул кир юу машинасы мине җырларга өйрәтте дисез. 17 яшьтә түгел. 17 әйттем бит 10 яшьтә. Кир юу машинасын 17 яшьтә алганнар. 10 яшьтә миңа уже кир юу машинасын алды. Авыл халкы мин инде жәлләп, бик авыр, авыл җирендә шулай бит инде ул кирләр пешерана. Әйдә алып бирегез әле шуңа кир машинасы дип инде миңа шул яшьтә үк инде кир машинасы алып бирделәр. Теге түгәрәк машина инде ул әйләнеп утыра, аның тавышы. Һәм сез шуны янында җырларга өйрәнгәнсез. Мин шунда кушылып, шунда шигырь дә чыгарадырым. Шунда ук җырлыйдырым. Бу нинди машина иде? Тылсымлы машина була. Тылсымлы машина булды ул. Шулай да Гөлнур ханым, моңнаны төрле чыганаклардан да табып була дигән сүзме бу? Ул кир юу машинасында да бер күрәгенә белергә кирәк. Нәтиҗә матурлыкны, моңны күрәгенә белергә кирәк. Ул күңелдә менә берәр төрле изгелекне күрсән, берәр төрле матурлыкны күрсән, ул үзеннән үзе килеп чыга менә. Кайбер шигырьләргә алай бик асат чыкмый, кайбер шигырьләргә уже язган вакытта үзе ки чыга. Мин шуңа аптырыйм. Ул киләнеп тора уже үзеннән үзе. Минем инде киләрем күбрәк моңлы киләр инде. Күбрәк моңлы иттереп җырлыйм. Аранжировщиклар әйтәләр инде үзе. Но синең характерыңга бит күңелле җырлар килешә, биеп җырлый торган килешә. Әйдәп берсен булса да инде эшлик күңелле иттереп. Шундыйрак теге тизрәк булган мотивларны истәп җибәрәләр кай вакыт үзләре инде. Бу сезгә туры килә билгеле. Килә характерыма миңа бөтенесе дә туры килә. Үзем моңлы баланы эшләптер. Моңлы. Моңлы элегелектән әйе. Шул моңыгыз белән безнең тамашачыларыбыз белән дә уртаклашып китегез әле. Сау булыгыз козлар, сау булыгыз, сез әйләнеп кире кайтыгыз, гамәлләрне дәвам итәргә, бар бу җирдә тулы хакыгыз. Афәрин. Искиткеч. Менә шушындый ханым килеп утыргач, без инде әлбәттә мәхәббәт турында да сорауны кузгатмыйча калдыра алмыйбыз. Гөлләр яратасыз. Гөлләрне бик яратам. Бик яратасыз, чынлап та. Нигездән күчкән мәхәббәт икән. Сезнең өчен мәхәббәт ул нәрсә?